Үткән йыллар яшьлек йырак калган. 7-дә инде тутырам. Үткән гомере бары бер теш сыман. Исем китеп шуңа утырам. Ел артыннан йыллар өстәлгәнгә шәчләремә кырау сылана. Моңсылана кайчак күңелемдә, үзәк өзелеп йөрәк сызлана. Үкенмим һич үткән йыллар өчен, үкенерлек юкла эшләрем, үз-үземне белгән көннән алып, халкым өчен, гаиләм өчен бары эшләдем. Шушы шигъри юлларны котлау эпиграфы итеп, сәлам хатын югары Терешка авылыннан юллыйлар. Халидә Рафик кызы Надыршына 15 апрель көнне үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый, дип башлана әлеге язма. Кешегә дуслары, туганнары, җилә валаны кадәр бәхет теләсә дә, язмыш барыбер үзенчә киетә. Күп кенә шатлыклар, бәхетләр бирсә дә, сынауларны, кайгыларны, әрнүләрне, хәсрәтләрне дә мул итеп алдына куя. Халидә Рафиковна югары Терешка авылы урта мәктәбен бары 5 билгеләренә генә тәмамлап, Ульяновск дәүләт педагогия институтының тарих һәм филология факультетында һөнәри белем алды. Туган мәктәбендә 30 елдан артык тарих, география, җәмгыять белеме фәннәрен укытты. Йөзләгән баланың йөрәгенә яшәү, белем алу дәртен биргән, белемле, акыллы, тырыш балалар тәрбияләүгә бөтен көчен куйган, тәҗрибәле, хөрмәткә ия булган укытучы ул. Узак еллар мәктәптә уку-укыту мөдир урынбасары булып эшләде. Таләпчән, көчле ихтыярлы, белемле булуы өчен хезмәттәшләре дә, укучылары да аны хөрмәт иттеләр. 1972 елның 31 гыйнварында авылыбызның шибәр егете Надыршин Исхак Тагир улы белән матур гаиләләрен кырдылар. Яшь булса да аны кешелекле, тырыш, уңган булганы өчен Надыршиннар гаиләсе тиз арада үз итеп, яратып кабул иттеләр. Халидә Рафиковна да аларга җаваплы хөрмәт күрсәтте. Ачы йөз белән бар туганнарны да каршы алып узатты. Туганлык җепләрен, кардәшлек хисләрен саклады. Татылыкта һәм мәхәббәттә ике улларын үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Халидә ханым гаиләдә иренә тугрылыклы хатын, балаларына олы йөрәкле, кайгыртучан әнидә була алды. Соңыннан яраткан, кунакчыл әбекәйгә дә әйләнде. Ләкин тормыш юлы шатлыклардан гына тыгырмый. Югалтулар, кайгы-хәсрәтләр, әрнүләр татырга да туры килә. Әти-әнисен, туганнарын зурлап соңгы юлга озатты. Үзенең сабырлыгы, ярдәмчеллеге, уңган, булганлыгы белән авырлыкларны кичерә алды. Авыру иренә 7 ел буена хөрмәт күрсәтеп, дәвалап, яшәргә көч бирә. Ике улына ярдәм күрсәтеп, терәк булып, аныкларын тәмле ашлар пешереп, сыйлап каршы ала. Бер кайчан да төшенкелеккә бирешми. Түземле, сабыр хылыклы, акыллы хатын булып кала ала. Күршеләренә ярдәмчел, кунакчыл ханым ул. Барча яхшылыклары өчен дә зур рәхмәт аңа. Кадерлебез, ихластан сине шундый матур юбилеең белән котлыйбыз. Алдагы елларыңда да саулыкта, исәнлектә, бала аныкларыңның, якыннарыңның кадер-хөрмәтен тыеп яшәргә язсын. Әле тагын бик күп түгәрәк туган көннәр каршы алырга да нәсиб әйләсен. Яшәргә әгәр дәрт сүнми икән, телим икән һаман яшисен, димәк әле якты киләчәкнең матурлыгын килә күрәсен. Авыр чакта бирешмәдең, сынмадың, сыгылмадың, тормышның давылларына аумадың, йыгылмадың. Син бәхетле бүген, гаиләм диеп изелеп торганда, рәхмәт әйтеп баш иябез, 70 яшен бүген тулганда. Иң изге теләкләр белән элеккеге хезмәттәш дусларыгыз Гөлсинә Сафовна Алмакаева, туганыгыз Румия Сабировна Алмакаева, килендәшегез Равиля Абдулалимовна Надыршина. Хөрмәтле Халидә Рафиковна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа Бүләк итәм туган көнеңдә Сөйіп үтсін гомер юлың Нур балкысын һәр
шақ yüzüңде. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмышы юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмышы юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Үзген шәшкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм жаным жылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмышы юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмышы юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Күңеліңдә һәр шак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмышы юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмышы юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмышы юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім.